TV. Яңа елны ничек каршы алсаң, йылың да шулай узар диләр. Сәлам дуслар, ТМТV телеканалында 31 декабрь һәм инде тәмле көрәшнең яңа ел чыгарылышын башлыйбыз. Сәлам дуслар! Һәм инде сәлам дуслар дип минем янәшәмдә эндәшүчеләр, алар безнең бүгенге кунакларыбыз. Сез инде уйлагансыздыр, Кыш бабай белән Кар кызы килер дип. Һәрхәлдә мин дә уйлаган идем, бәлкем шундый костюм киеп килерләр дип. Юк инде, без алай кыланып тормадык. Шуңа күрә үзләре булып килделәр. Безнең популяр җырчыларыбыз, иҗади тандем, бик матур дуэт. Алар видеоблогерлар да, алар инста-блогерлар да, әле соңгы вакытта йыралаш төшерүчеләр дип тә әйтергә кирәк. Татарстанның атказанган артисты Гүзәл Уразова һәм аның тормыш терәге Илдар Хакимов. Исәнмесез? Ассаламу алейкум. Вәгалейкум ассалам. Илдар, сәлам. Гүзәл. Сәлам булат. Әйе, күрешек әле, шулай күрешек әле. 2 ел күрешкән 2 булмаган. елда ярты ел Ничек дип. каршы аласың, шулай уздырасың димме? Менә шулай. Бергә уздырасың булай. Юк, кем белән каршы аласың, йылын шуның белән узачак. Шулай дип тигәлә алыйса. Якынлашып килүче яңа еллар белән сезне. Әйе, берничә сәгатьтән әлбәттә яңа ел җитә. Без инде Курантлар инде. ашыгып әзерләнәбез яңа елга. Котлыйбыз, TMTV каналын Рәхмәт. котлыйбыз чын күңелдән. Менә шундый әйбәт каналыбызны һәрвакыт безнең җырларыбыз белән якыннан сезне таныштырып торган каналыбыз инде иң төсле, иң матур, Иң якты. иң креатив, иң якты йолдызлар янган каналыбыз TMTV каналыбызга әлбәттә яңа ел котлауларын җиткерәсебез килә. Әлбәттә, бик зур рәхмәт Гүзәл, без әле бүген котлашырбыз рәхәтләнеп. Ләкин ничектер аш карынга котлау беләсеңме? Сине ашатып Бик үк кына. батып бетмәй дигәндәй, шуңа сезгә бүген әзерләргә туры киләчәк. Бүген килдек тә, котлашып кына түгел, әле бераз пешерешеп тә вакытны уздырырбыз. Шуңа күрә, әйдәгез озын сүзнең кыскасы. Әйдәгез. Мин башта сезгә аңлатып узыйм. Кагыйдәсен сез инде беләсез. Бик яхшы беләсез, чөнки без белән очрашкан бар, моннан 2 ел ярым элек. Бүген ингредиентларда бераз гына безнең аермалык бар. Һәрхәлдә зур бүтән тавык бирдек икегезгә дә. Тавыгыз бар. Тавык яны әлбәттә инде яшелчә. Һәм хәтта бер җиләк җимеш ул лаписин да бар икән безнең. Әфлисун булсын татарча. Флисун һәм кукуроз куйганнар менә. Кукуроз җимеш. Узганында дип әйтик инде без җиктер фора биреп Илдардан башлаган идек. Илдар, син нәрсә әзерлисең дип әйдә бүген Гүзәлдән башлыйк. Гүзәл. Менә син уңган хуҗабикә берничә сәгатьтән яңа ел нәрсә әзерләр идең? Менә кунаклар килергә торалар. Илдар сиңа әйтмичә генә кунаклар чакырган. Өйдә тавык, кишер, бәрәңге һәм помидор бар ди. Һәр вакыттагыча безнең тавык булса инде без аны тиз генә сылаштырып, иченә җимешләр тыгып, бәрәңге белән матур итеп фольгага төреп, тиз генә духовкага җибәрәбез дә ул 40 минут эчендә Хәтта турап та тормыйча гына. турап та тормыйча, ул Бүтән килеш тизрәк була һәм тәмлерәк тә була. Шуңа күрә без шулай эшләрбез аны бүген, Булат синең белән. Бирсен һәм бер төрле салат. Помидор, салат яфраклары, кукуруз өстәрбез һәм махсус соус әзерләрбез. Әфлисун кушып, шулай ук май тамызып. Нәрсәдер килеп чыгарга тиеш. Нәрсәдер килеп чыгарга тиеш. Илдар, мин сиңа ярдәм итәргә тырышырмын әлбәттә. Киңәш белән булса да, Чын күңелдән сиңа рәхмәтле. ишлибез. Ярдәм иткән кебек булды. Бүген дымлама пешереп булмас инде. Дәвама булмас. Беләсең нишлибез? Гүзәл әйтте 40 минут диде. Мин уйлыйм, мин бу тавыкны хәзер 3 минутта кыркып атам. Так. Хәзер кискәлибез дә сарымсакны менә шунда үткәреп майонез белән бутыйбыз. Гомумән ни өчен сарымсак дим? Ни сарымсак ул табигый антиоксидант. Дуслар, бераз гына хушбуй исе килеп торса да, ләкин сарымсакны ашарга кирәк. Дип әйтте, һәр концерт алдыннан бер барганда түгел. 5 тырнак сарымсак ашаучы Илдар Хакимов. Шуңа күрә шуны буталыйбыз да, биш барсын да салабыз да, тиз генә духовкага тагабыз да, безнең 20 минутта тавык хәзерләнә. Менә. Салатка килгәндә, гомумән менә нәрсә бар? Булар карап торырга барса да нормаль. Инде бит инде Нәрсә бар дигән салат? Без шуны матур итеп турыйбыз да, башалау. Булды бирсен Ходай сезгә. Пешерергә бу ризыкларны. Әй, Булат, бүләкләр унытылган бит, туктале. Менә сиңа бар.
birinchi topqir Mevaretdan gil sira boladirining bo'laklarni endi bo'laklar olib keldingiz deb bugun tovuq ko'rdimda. Yara, Sizni ko'rdimda. Men birinchi otib qolayman. Ayda, sen birinchi, ayda. Men shuni deganda menda ko'p tugul. Do'stlar, mana bizning bu yilgi yangi eksklyuziv programmaning yangi jillari MP3 diskasi 14-sezon mana 2 Men birinchi. shtuk qanot. Dersi menga ikkinchisini o'ynatamiz. Alloh bilsa. Ham bu kitobni endi biz bir topqir ko'rsatgan edik. O'zingni bo'lak et. Men bu yog'ini ko'rsataman. o'zingni Men bu yog'ini bo'lak etam degan. Mana shu kitobimizni biz ikkovi degan. Rahmat. Bo'ldi, mening bo'lak. Go'zal, sening bo'laklaring bormi? G'ofitindi men o'z shiratimda kitob degandan bizni bitin traditsiya bo'yicha yil sayin biz so'nggi yillarda, sezonlarda yil sayin kitob chiqarishga tirishamiz. Shunga ko'ra mana so'nggisini men maxsus o'zim yozdim. Mana shu kitobni sizning kolleksiyangizga, mana muzeyingizga jibarib qoldirasizlar. Demak, Nishik jirshi bo'lirga. Nishik jirshi bo'lirga degan alani ismida qiziqli. Bu demak, buning avtori sen. Ayyi. Sizdan balkim akiyatlarda yoza boshlarsiz. Allah Harry Potter yozganlar bitadi. Ana yozib qolgan barasi bor. U kunda akiyatchilik. Yo'q, alag'ina tugul. Menda bit endi ishchilar bek ko'p, sen o'zinglar tugul. Bular men bilan siz Menga bir seleksiya yaring. Xizmat etib, shunga ko'ra mana bu yangi yilga bek to'g'ri keladigan kalendarlarimiz bek yili biyaliklar kelgan. Kimda? Shusha yangi 2018-yilga har bir oilada yonib tursin deb, mana shusha kalendarga yaxshi ma'lumot yozib Yaxshi retseptlar degansiz. Retseptlar yozig'iz. Retseptlar yozig'iz ay. Barisini da uylashib. Rahmat, ham go'zal. No, men sen endi bilmayman, sen endi telefon yuritasingdir. Ko'rsatali telefoningni. Mening Nokia 3310. Ana qo'yib uyga qaytma endi. Nechdan olib Nokiaga. To'xta. Sening telefoning zo'rroq bo'lsa, ha gazda jiltib olamiz, tezna torttirib Ayda. Nokiaga keltirdi, rahmat. Bu iPhone tishlig'i. Bo'ldi. Bo'laklar olindi. Aydagiz, tamlik rashimizni boshlaymiz. Bizim topshirig'imizning general sponsori Ko'kmara metall savdo zavodi Oshiq aksionerlik jamiyati. Alitabalar sizda bordir deb o'ylayman. Bizda bor, ham bizlar bilan bek rohatlanib qo'llanamiz. Mana topshirig'imizning general sponsori Ko'kmara metall savdo zavodi Oshiq aksionerlik jamiyatining mana bu tobalari kerak bo'lsa kasht rullari sizga yordamga kelishak. Ko'kmara savdo markasi ul vaqt bilan sinalgan savdo Germaniya texnologiyasi bo'yicha o'zimizda Rossiyada yetishtiriladi. Ham o'ng'ayligi uchun haligi zamonaviy savdo sabani internet kibit aşağıda olirga mumkin. Ularning bor turli mana shunday kalibrda kichkina turlarida zo'rlarida hamda zo'r qozonlarida jamoat ularning firmaning kibitlarida bor. Qozonda Pavlukin urama 114 adresi bo'yicha o'rnashgan. Ham tag'in bir yangi kibitlari ochildi. Bu endi o'zi borishi 2017-yilda deb aytsak kerak. Richard Zorga 11B adresi bo'yicha o'rnashgan. Gorki Park savdo o'zagining birinchi qatında. Zo'r rahmat sponsorimizga, hammaydagiz ishga kirishamiz. Ularni da yaqinlashib kelishi amal bilan qutlaylik. Tabriklik. Ya, qadrli qo'noqlarimiz ishni boshlab yuborik. Sovuqqa kirishik, kimdir sovuqni to'ring deb va'da bergani ish sekundda. Kimdir bo'yingi birda kimdir tezgina narsa bilandir tuturam deb. Masalan, o'shan sovuq kerak bo'lishyapti. Umuman tovuqni kisa boshlaganda do'stlar, men bir qanotdan kisa boshlayman. Mana shulay bir qanotdan motorgina mana shu izi bo'yichagina tushasiz. Bu bir master class soriq so'yi tugul. No, shulayda. Anan buuni var mana shunda. Buuni alaksangiz, sholt etadi qolay. Etmasa mana shulay. Qo'yarasizda, yo'q, shulay. Qo'yarasizda, uzun etib ketmagiz. Salinib turgan kisaklar bo'lmasin. Bo'ladi. Biz bu yitirgan ustini mayonezga solamiz ajika. Bu eng kerakli birlarning birisi. Ham sarimsoqni hozir bizga shish tortib, tizgina sarimsoq sitqish bilan sitra kirib boshab. Balta yo'qmi? Yo'q, ayollar, sen kuchli yigit. Sen bo'ldirasiz deb ishonam men. Jonim, men senga yordam etaman. Men senga sarimsoq shish tortib kerak. Bunda yangi yil to'rna silashib, shunday yangi yil to'rna silashib, mana senga sarimsoqda bor shish tortasini yo'q. Go'zal mana sarimsoq sotishdi. Sizning uchun bayram, yangi yil bayrami nima bayrami? Mana banal bo'lsa-da shunday so'rov. Mana hozir sizning oila ishli bog'lar usti deyarlik. Shunday bit endi Samirga da u vaqtda mana ish yash tirasi. Ish yash Samirga. Ish yash bitdi. Avgustda ish yash bo'ldi. Hozir ish yash yarim endi bizga. Sadik Kayri Samirimiz. Nechaksin Sadik Kayri o'shatami? Joni Kayri boshda jiladi endi bolam. O'zim birinchi kunni olib bordim, yuragim endi shunda qoldi endi yuragim. Shulay aytib, no, qoldirma meni deb. Nujali bu 5 yilga tag'ancha. Yo'q, 4 yil tag'imda jirsiz. Yilning eng og'ir shog'i shunda bo'ldi mening. 5-sentyabrda Samirni Sadikka olib borgach, o'z jilab qolgach, mana eng og'ir shu bo'ldi. Ammo lekin u hozir endi ko'nikdi.
Қазір енді менің дусларым бар дей, исемдерін айтамасаң, кім дусларым Әлі дегеш, кеше Амалия сұрадым, де- Қызлар есімін айтамын. Қызлар есімін Кеше айтамын. салам айтам, бірер мала есімін айтырмын, айтам, садиктен айтам, балалар Бар бақшасында достар ипташың деп. бар ма деймін, бар, кім деймін, Амалия деймін, айтам, матур ма, матур деймін. Әйбәт бит инде. Ну, қызлар белән қызықсынға әйбәт инде. Жоқ, ну, ориентация дұрыс. Гуман, лидермы балам өзінің қағидаларын орнаштыруға яратамы? Әлеге ол- бик сезілмейме әлеге? Жоқ, ол кіріп, нетіп бермейді теге, директор көк нетіп бермейді, но өзінікін де бермейді. Өзінің сөзін, өзінің Дегенімді әмірін, бермейме, кішінекіне тимейме? кішінікін айтамайм, сондай Ә мен керісін екінші түрлерге етіп айтыр едім, біздің Самир үйде мына бик галантный мала. галантный енді мына қора Бұл үйде. үйде ғұммен қояғына шықсақ та, бірер ойнау жеріне барсақ та, Камиланы қора берді, ол аның киімлерін қора берді, ояқ киімін бірер жерде дұрыс етіп қалдырмаса, салып қалдырса, Камила ояқ киімін ұнытты бітімді, неше әйтейін де аңа деп, мына шулай қойғыртып, Дегерек туған жанды бала екен. қорап үйре ол шындай, мына өзі мына кішкенегіне бір кіші бетінде ол. Шешелі. Ол бүтін нәрсені ойлап, дұрыс етіп, әлі меңа қойтып, енді шығырлар да сөйлей башлады. Я Аллах, міне. Әне тұрында сөйлей. Ярар, әлі ұзағанында сөйлеші болмады, музыкаль сәләті тұрында, әлбәтте енді біз жүрішлерден сырырға тиеш, музыкаға сәләті нешегірек дейді. Самир біздің балаларым жырлайынды, ярата енді. Жоқ, музыкаль сәләті бар ма? Сәләті. Табиғат ял еткенме, ял етмегенме, керісінше спортқа тартынма? Жоқ, әлі бір күні қайтып, мен 2 гол кірттім деп, Ол футболға жүрей футбол біздің. ойнай. Міне бейт. Тез жүгірі, шындай. Ресми еткеннен езуге жертем деп, қойылып сиясым деп. Міне, әлі yüzуге, үртірге әлбәтті керек, балаларны туған, güzel сұрай менен бір күні. Суға жоқ, суға тұрға керек дейсің? Әйе, güzel айтты, анады иртә түгілмі суға үйретірге дейм, айтам, суға үйретірге, туғаннан ук үйретелер. Мен білем, бірнеше күн балаларны суға үйрете башлайлар, һәм балалар тумыштан алар суға кіре білелер, һәм дыханияны, тытын алуны дұрыс ала білелер. Шонан соң, енді шул вакытны үйретмәсәң, анан оныталар, білмейлер. Күрә, соң түгел, мен ойлайм, ир-егеткә yüзу иң әйбәт әйберлек. Яғни 31 декабрь битінде Қыш бабай мында. Хотлар алдымы Қыш бабай? Бүләкләр таратылдымы? Қыш бабайға Сырый балалар. Қыш бабайға хатлар язылған, тілектері бик яхшы. Ай, рахмет Қыш бабай, язылған. Ерләмекем деген сөйле, рахмет. Шынанда балалар нәрсәгенә теләмиләр анда, һәрбер Нәрсә телеймә сезнең балалар? Яғни Илдар гүзәл балалары нәрсә телей? Сер булмаса әлбәттә. Яңа iPad сорыйлар, телефоннар, ойыншыклар. Яңа версиялары. Ие, шулай инде ойыншыклар сорыйлар. Шуңа күрә инде Кыш бабай алып килер дип өметләнәм инде мин. Ну инде бүгеннән дә калмас инде Кыш бабай. Алып килә бүләкләрен. Шулай бит кар кызы. Қор қызы, шол Сен де язасың қышбабай ба, жүріп хатыңды? жырлап қына тұрайын. Мен Қышбабайға? Язам. Ха? Миңа жаным мойыннарыма, биллеріме, Ярый торган. сыннарыма яры тұрған бір нәрсе алып қойталы, пожалуйста. Сабын. Шулай бит ул. Кір сабыны. Бер мәзәктә. Нәрсә уйым кулакларыма, кулларыма яратам бер. Сабын. Яңа бәйрәме турында сөйләшүне дәвам итәбез. Ие. Сез гаилә белән каршы аласыздар бит. Сез ул көнне эшләмисез. Әлбәттә, неше еллар мен үземә сүз бирдем. 31 көнне без барыбыз да гаилә белән каршы алабыз өйдә. Мин бер кайда чыгып китмим, бер кайда китмим дип вәгъдә биргән идем. Һәм неше ел менә без гаилә белән каршы алабыз. Алабызга туры тора. Тугры торабыз, әйе. Ярар, үзегез пилмәннәр әзерлисез инде ха. Әйе. Ул безнең традиция. Пилмән эпопеясы каян туды ул? Ул каян тумады, ул инде без туганда Без туганда бар пилмәннәр инде ул. шул Совет заманында пилмәннәр, әйе. Бездә аны ничектер мәхәббәт белән әзерлиләр микән? Ул шул. Сәне бу елны беренче тапкыр әзерләсең балалар белән. Юк инде юк, без аны гел эшлибез, төшерергә булдык инде бу ел. Һәр ел. Үзебезнең YouTube каналыбызда төшереп, шуны безнең гаиләбезнең традиция буларак балалар белән без нәрсә эшлибез дигәнгә менә. Димәк, яңа елда да сезнең табында үзегез Эшләгән, ясаган пилмәннәр Ясаган пилмәннәр була. булачак. Ул безнең традиция. Я гүзәл тагын бер нәрсә әзерлиме гаиләсе өчен? Тавык, үрдәк, каз. Хас. Бәлеш, Хас безнең мантай, инде күптән бәлия. традицияга керде. Бер елны шулай каз әзерләдем дә, ясадым да, төшерделәр дә шулай. Аннан соң әйткән идем, менә мин каз әзерләргә яратам дип. Безгә килгән бөтен кунаклар каз алып килә башладылар. Шуннан соң бер 7 каз, как будто үзем үстергәнмен менә. Балкон тулы Шүп казларым беленеп тора, мен әйтәм, соң бер бәйрәмгә монсын пешерәсең, икенче бәйрәмгә тагын бер каз пешерәсең, бер кайрысы юк. Әйе, Шуңа күрә әйе. ул безнең традициягә әйләнеп китте. Мин инде хәзер казны пешерергә шул хәтлем теге өйрәнеп беттем.
2 Кысқаша сағат. ғана 2 сөз белән әйт, инде рецепт белән генә. Кем аны рецепт? төрлечә әзерләй. Кемдер башта суда кайнатып ала, пешереп ала. Юк, дөрес түгел. Кемдер бит духовкага гына тыга. Мин мәсәлән Тузлап былай тор. әйтим. Әйдә, синең Былай рецепт. әйтәм. Бер 12 сәгать алдан мин моны 10 литрлы чиләккә су салып, 1 кило туз салып, мин шунда батырып куям аны. Иртәнгә ул каз инде үзенә кирәкле тузын да сеңдереп ала һәм ул әзер була пешерергә. Шуңа күрә аны пешерергә матур итеп духовкага эченә кирәкле әйберләрне тутырып духовкага назат асып кала. Нәрсәгә гырасың алма? Алма тутырам гадәттә, кара җимеш тутырам. Менә дуслар, Гүзәлгә рәхмәт. Рецепты өчен, каз рецепты өчен. Әйе, тышына буй торган әйбер менә шундый ук майонезга бутап, Майонез, аджика да әйбер. әйе, сарымсак кушып шулайрак эшлибез инде. Я. бигрәк кызып киттеләр тагын. Бай бир әле, ни, сарымсак кыса торган нәрсәне. Илдардан тоткан инде. Эшем тора монда, эшем тора. Бара син нигә Дави. сарымсакны чистартын сиңа Гүзәл берде бит менә монда. Менә гомумән сарымсакны чистартмасагыз да була, астын кисергә кирәк, менә шунда тыгасыз да, ул барыбер чыга шунда. Кит инде. Чыкмый бит. Чыга. Чыга икән. Чыга, анан Без жүләрдә чистарткан булабыз аны. чистартып торган түгел. Аны анасын уңайлы алып бергә дә менә. Син аны күптән шулай эшлисеңме ул? Кемнән өйрәндең? Юк, Гүзәл, син монда хәзер торам. Кемнән өйрәнеп кайттың әле син бу әйберне? Кемнән өйрәнеп кайттың әле син бу Гүзәл бердә әйберне? алай эшләми бит инде. Әни беренчегә күрәм. Кулланган була. Кара син бу вай, галәмәт. Аба, вейда. Даже Булатны Ярый, мен аптыратыр тәмлек көннәр бар. килгәнсә белмә. Сине дә аптыратыр көннәр бар икән. Әйе, әле мин дә моны беренче күрәм. Ничә ел пешереп, Булат та белми икән. Сарымсак сыгып шулай, сытып. Илдарның инде тавыклары монда әзер диярлек. Ну, майонезны молодец. Ну. Без иратлар яратабыз майонез. Үзебезчә. Гомумән майонез универсаль соус инде җәмәгать. Берәр төрле ризык килеп чыкмаса, менә гомумән салатларда әйтәлме? Бер нәрсә тәмле булмаса, Һәр төрле салатны, һәр төрле ризыкны коткара, бары тик майонез. Илдар, син яңа ел табында әзерләшкәндә беренче эшлисең. Син гомумән Минме? яңа ел алдыннан нәрсә эшлисең? Чыршы куясыңмы Иң син? әйбәт Сакал тагасыңмы? Мин кумаучалап йөрмәсәм, иң әйбәте. яхшысы шул. Әйе. Юк, дөрестән әйткәндә мин булышырга телим, әлбәттә киләм, нәрсә кирәк. Анасын әле Гүзәл белән шундый хәл булган, яңа елдан Ой, Силә инде. сәгать Силә, Василә. 8-9дамысың, нәрсәдер, салфетка кирәк, анысы кирәк, монысы онытылган. Җаным, унытылган дип Дип чыгарып чыгып кына җибәрдем. китүем булды. Алып кирип кенә килә идем, бер дишле машинасын, безнең пятерка машинасын, Жигулины Кыш бабай белән кар кызы этеп торалар. Мәйтәм бар. Батканнар булар. Батканнар, ул бик кар күп иде. Шуннан соң машина белән килеп, мин аңлыйм бит инде, мәйтәм бу бабакайлар мәйтәм кайтып баралар, бер балаларны котларга, мәйтәм батып яталар. Машина белән килеп, трослар белән тартып чыгарып, алар безгә без ул елны кунакка чакырмаган идек. Чакырган идек, соңра килергә тиеш иде. Гомумән Безнең булар Кыш килеп бабай кереп, соңра бу килгән. Кыш бабай килеп котлап, менә шулай булган иде. Әлбәттә минем ярдәм шундый Салфетка артыннан чыгып, бу кышва белән кар кыз истерәп кирде инде. Өстерәп кергән, миңа әйтмәгән. Без йөрибез. Әле бит 2 сәгать вакыт бар каршыларга. Бөтен нәрсәне әзерләп беттек. Пижамаларда, сөлгеләр белән Кем йөрибез. мунчадан чыккан, кем Әйе. нәрсә, Кыш бабай Хәзер килеп без аңа керде. Кыш бабай, Здравствуйте. исәнмесез балалар дип. Әстәгъфирулла, күзгә бер нәрсә күренә дип торам. Бөтен кеше качып бетте, бер кем калмады. Кышва белән киресенчә бит каршы алырга тиешләр. Җигереп. Яңа елгасын балалар шигырьләр өйрәнәмсең? Ярар. Булат, сөйләп бетмәдек бит бу хәлне. Ярар, кышва килде бит әле. Ой килде. Бөтен кеше сөлгедән кем Ул мунча вакытта кергән. безнең Иларибыз гына иде әле. 3 бала юк, бер бала. Илари хәзер бит инде тиз генә әзерләдек тә, күлмәкләр кидердек. Илари теге без көткән Кыш бабай дип уйлый бит инде моны. Шигырьләрен сөйләде. Подарокларын бирде бу Кыш бабай безнең. Ярар, матур итеп кайтарып җибәрдек Кыш бабайны. Эй, затты инде балакаем, шигырьләр сөйләп. Хәзер без чакырган Кыш бабай килде. Икенче кышва бай. Маса без чакырганы килде. Бәттәш теге Кыш бабай килеп керүе булды. Кыш бабай елга бер тапкыр гына килә дип җыйлый башлады безнең Иларибыз. Син алдыйсың мине, бу алдакчы Кыш бабай. Әйе. Беренчесен ашанды. Шуннан башлап. Кыш бабай елга бер генә килә диде. Беләсезме, 6 яшьлек бала. Шуннан соң без шулай дип әйтәбез, һәр вакыт шаярган вакытта Кыш бабай елга бер генә килә дип. 6 яшь түгел, 2 яшь. Иллариха, әлбәттә инде. Ышанмыйдыр инде. Ну, хәзер зур өстә инде Ләкин, минем буйлы. Ләкин хат язуын дәвам итәдер әле барыбер. Ышанмаса да. Хатны безгә Минем кызым туры шулай безгә яза. әйти. Туры Мин безгә яза. инде ышанмыйм инде Кышвага, ләкин хатны барыбер язачак. Әйе. Менә. Хәзерге балаларның хәйләкәрлеген син, Юк, Илари дөресен генә әйткәндә безнең хәйләкәр кыз түгел. Бер дә без бер тапкыр сорагач, кызым, сиңа яңа елга нәрсә алыйк дип. Сез минем белән каршы алсагыз бу яңа елны, миннән дә зур бәхетле кеше булмас диде. Шуңа күрә менә без шуңа күрә Бигрәк һәр вакыт тәүфыйклы балалар тәүфыйклы бала малакай. Аллаһка шөкер.
kissamiz. Siz birga ko'rishsangiz bo'ladi, anglayman, bir-biringiz bilan. Bulat salam. Men sirtiga sinjalaysan. Bular mening bor narsada hozir. Hozir. Güzel. Ishlangan Meniki de tovuqlarni. hazır, jimishlarni tiqdim, все нормально. Demak, tovuqlar hozir, go'zal. Mana olaylik u savutni. Mana Shu shu savut. folga, nega qo'ytiramiz? Folgaga tirib, yonuna barangida qo'yabizda, ham mishga uzatamiz. Ya'ni o'zimiz biz ishlaymiz. mishga uzatgan arada do'stlar, siz tamli kirashimizda tamli reklama qaramiz. Siz mayonezga o'xshash yedingizmi? Yo'q. Mana biz mayonez biz bit mayonezga o'xshash yedik. Anda sen pishirasan, bir 6-7 kishi kirali, bosib turib qo'loq bilan mana shu eshikdan oshirlar ana. Menga osh agarda sen hozirgi vaqtda bu topshiriqni qarasang, senga salam jami. Do'stlar, bugun 31 dekabr, endi bir necha soatdan Kreml kurantlari yangi 2018-yil жетті deb so'ran solashaq. Ham endi yangi yil oldindan mana biz umuman bu 2013-yilni tamli kurash bo'lmasida birgalashib, bizning qo'noqlar bilan zatamiz. Bizda Go'zal Urazova, Ildar Hakimov, bek motor g'oyla, bek tamli ham bek joyli, bek tez azirlanib turgan rizqlardan azirlilar. Yap, endi biz tovuqlarni ko'rgan bo'lsangiz, uzatdik hozirgi vaqtda ovul mishini deb o'ylamamiz, shahar pishini duxovkaga. Ham meni hozir birortada shalat bilan shoqqattirmoqchi bo'lar. Go'zal Hamida. Yap. Güzel endi sen va'da berganing pomidor, salat yaprog'i ham kukuruza bilan esa, unutma sening hali maxsus sousing bo'lar atishda. Men xatirlayman. Ayye, sen xatirlaysan. Tak. Seniki narsa bor deb atasalar. Bizning bit salatdan tish barangi qoldi hali. Bizning garnir kerak, ikki garnir. Go'zal ana u barangisini zotda teganda. Ozatda shoy tutildi. Amin o'ylayman barangini biz qizdiramiz deb. Mana shoy etib to'garaklab Mara tavasida. O'zimizcha. O'zimizcha. Ovulcha. Barangini mana shoy etib bik yuqada tugul, bik qo'linda tugul etib qo'yamiz. Nish deganda yuqa bo'lsa shitda qaylana, qolin bo'lsa o'rtasi pishmaydi. O'rtacha qolinlikda mana shulay 0.5 qoldirib kesasiz, sanab. Agar ruletka bo'lsa, ruletka bilan Kimning ko'zi nachar ko'ra ruletka bilan qo'yasizda, 0.5 etib kesasizda, turg'anayda tabaga. Bunday shiriylar qo'yan topdingiz? Bundalarmi bu maxsus kibitdagi nasablar uzuncha. Tak, biz shiriy kesdik. Hozir men uzatam buni. Bizning salatning yortisi hazır. Bulat sen Bittiz bo'ldali bu? sen o'zing to'laytroqda turganing bo'ldimi? Albatta. 3 yil. Babaylar aytmishdi, tuzgalab общежитиеda. Mana общежитиеda bizda yashagan edik. Hamaytasi kela eng ko'ngillilarning birisi. Menga birasini moy. Aja moy. Ha, moyni da biraz so'yga-da. Moy bor bito. Ol общежитиеda turganda moy ekonomik tadrik. Moyda Ekonomik etmek. siz mayonezga o'xshash yedingizmi? Yo'q. Mana biz mayonez biz bit mayonezga o'xshash yedik. Mana bunday kichkina edik. Ha, bo'lma bilan. Bo'lmaydi, mana 4 yigit biz kedib o'saytamiz mayonezga. Har biridan 20 so'm. Sen bit Boshqirdistonda yashamagansan. Ha, bu Boshqirdistonda shuni. Aning ko'ngilliligi shunda bit, jonim. Ha, sen Boshqirdistonda o'qidingmi? Bizda shulay qo'llar bit. Bizda olay tugur. Sizda bigrag endi. Mayonezlar o'xshalar jeyba. Siz bit aybat yashagansizdir. Biz qattiq kishirdik, o'shani qarang, bizning bit Bizda o'xshalar kimdir anda bir qopshiq baranga olib keladi. bir qopshiq barangi. Kim it olib keladi? Barangi laksa, u общежитиеda grechka, makaron endi в основном. U barangi qizdirsang, bismillah. Barangi qizdirsang, isini chiqarsang, mana sen aytmishlik har sarımsak bilan bizani yasaymiz. Onda butun общежитие jiyla. G'atib turibmiz. Bo'lmanga kirib beklanasan, eshikni shoqiylar. Ochmasang ochulanalar. Anda sen pishirasan, bir 6-7 kishi kirali, bosib turib qo'loq bilan mana shu eshikdan oshirlar ana. Shundan ta'min bo'lar endi u. Hali bir yigit kelib kira turgan edi. Mango osh degan qo'shamati. Menga osh. Qo'shamati mango osh. U qarab qana turadi. U ham o'qirga yurmay. U biroq qarab qana turadi, kim narsa qo'ynab chiqqanin. Как только akringni olib kirib beklandingmi? Shoqib bitindi. Kirada sizda so'g'an yo'qdir-ku. Bor deb ana aytib, o'tirgan yerdan o'sha o'tirgandan oyoq bilan oshalar kirib, "Ana, sizda kishir yo'qdir-ku. Mana bunda ol. Sizda sosiska yo'qdir-ku" deydi. Biz bitindi. Qo'shilib qana sosiska osha o'tiramiz anda, delikates. Shunqa u bizning oshov yo'qlar. Menga osh agarda sen hozirgi vaqtda bu topshiriqni qarasang, senga salam jami. Xatirliysingdir hali. Astag'firullah. U o'zi Shishniyaga lagib jonaqayim boshlari araniyani kiyina bizga salamlar jibarib yotdi shu vaqtda. Shu menga osh oldi. Elak salam endi to'ytiralqani birozgina chetga qoldirib, sizning programma turida silashik, chunki bu yilning sizning programmaning ismi
эксклюзив дип атала. Гомумән, әгәр дә сөйләргә мөмкин булса, чөнки кайсы бер шәһәрләр, районнар инде хәзер аны караганнар, кемдер әле карарга тиешле генә шулай бит. Ниндер серен шишергә буламы, әйтергә буламы, ни өчен эксклюзив, нигә андый исем, һәм ул исем җисеменә туры киләме, үзен аклыймы, һәм нәрсә белән, бәлкем берничә пәрдәсен ачырга мөмкиндер бу концертның. Мөмкин булган өлешенә. Мөмкин булган өлешенә кадәр генә пәрдәсен ачырга була. Ни өчен дисәгез, чөнки Казан, Уфа концертлары инде 3 көн без үтеп киттек һәм Алла бирсә без инде өстәмә концертлар белән Яңа елдан соң булачак бит әле. Яңа елдан соң минем туган көнне 8 январьда мин Unix концертлар залында без өстәмә концерт куйдык. Шуңа күрә кемнәр килмәгән, кемнәр күрмәгән, аны күрә ала. Шуннан да Булат, син дөрес сорау бирдең. Сезгә карап торсаң, общежитиедә күп булып китте. Мин әйтәм, Булат, исеме чыннан да җисеменә туры килә. Күпләре бәлки күрмәгән кешеләр аңа әйтә алмый, ә күргән кешеләр чыннан да исеме җисеменә туры килә диләр. Чөнки без эксклюзив дип атадык һәм шушы программада барлык гадәттә булмаган эксклюзив анда чыгышлар, эксклюзив алып бару, эксклюзив киемнәр, анда барысы да булырга мөмкин дигән сүзне аңлата. Шуңа күрә бу программа чыннан да үзенә бик күп элементлар сыйдыра ала, мөмкинлеге шиксез. Шуңа күрә без рәхәтләнеп бу программада үзебезне башка яклардан ачып карадык. Монда импровизациягә да урын бармы? Бар, импровизациядә бигрәк тә бар. Нәрсә чагыла ул тамашачылар белән? Импровизация чагыла, шуңарда Илдар белән без концертны икебез алып барабыз һәм тамашачы белән бу юлы без күбрәк аралашабыз. Аралашып сөйләшеп. Көндә ничек килеп чыга, шулай килеп чыга инде. Ул шуңа карамаган. Һәр бер концерт эксклюзив. Һәр бер концерт эксклюзив булып чыга. Димәк, эксклюзив күрәсегез килсәм, гүзәл концертларына рәхим итегез. Рәхмәт. Так, Илдар, син салатыңа керешин дияме? Мин салатымны ясыйм. Гүзәл салатын ясап Давай килеп эксклюзивный салатын. Дөресен генә әйтим, үз гомеремдә туган көнне бер вакытта концерт биргән юк. Юк иде. Беренче 2002 елда татар җырына чыккан елны беренче тапкыр татар җыры туры килде түгелме? Сәхнәдә беренче тапкыр аяк басканда татар җыры 8 январь көнне булган иде һәм шул истә калды. Һәм менә быел 15 ел үтеп китте, безнең эксклюзив программабызны 8 январьга билгеләдек. Шуңа күрә сине дә чакырабыз, Булат, килегез. Мин инде уйлаган идем бүген билетлар күтәреп килерсез дип. Ярар, билетларына әле соң түгел. Әле 8 көн вакыт бар. Синең хәлләрең ничек менә, Илдар? Илдар барлыгында онытмыйк әле. Юк, онытмыйк. Бәрәңгең бик матур булып кыза бит, Карале син. Матур түгел, тәмле дә булып кыза икән әле. Мин аны әзрәк тәмләп тә карам. Аха. Порт белән бурылганда. Шулаймы? Карас. Алдаша белмим инде, дөресен әйтәм. Өлгер җигет. Нәрсә әзерлисең син монда хәзер? Инде салат, нәрсә салатың инде ул? Бу фантазия, мужская фантазия дигән салат. Гомумән, менә куласында нәрсә бар, шуны биш тураклыйбыз ха, кайсыякка. Миңа кажется, ул Илдарская фантазия дигән салат. Юк, теге бер көн мужские грезы бар бит. Кайдыр нигә кафега кирдек та гастроль вакытында. Женские грезы дигән, Аллам әйтәм булар инде бу. Булдырганнар, нәрсә салганнар составында белмим. Мужские грезы бит инде, бу женские грезы дигән. Бабушкины. Шуңа күрә мен әйтәм, бу мужская фантазия дигән салат, ничек кисәсең, шулай кисәсең. Менә Шаны булгатасың соң аннан соң? Юк, булгатмыйм. Менә тезәм хәзер. Булат, мин монда сок сыктым. Дуслар, инде бу махсус соусын күреп торасыз. Берничә ингредиенттан торганын, апельсин согы, соя соусы. Әзгенә салабыз әйме? Аннан соң бал салыйк бер кашык. Җәмәгать, әгәр дә менә иттереп кайбер салатларга мәшәкатьләнсәгез килмәсә, сез рәхәтләндереп, үзебезнең белгән, үзебез яраткан каймак, сөт өсте, яисә без әйтәр әшмәтән белән булгата аласыз. Һәм карагыз әле, Илдар, гүзәл, менә монда безнең бәрәкәтле сөт комбинаты ризыклары бар, продукциясе, салат беләсезме? Бәрәкәтлен алабыз, каймагын да алабыз, сөтендә, творогын да, Корты да бар монда. Монда бөтен нәрсә. Танышмысызлар? Корытын алган юк менә, корытын күргән юк бармы? Корытын бүләк итеп җибәрәбез сезгә. Менә бу бит нигә әйбәт була? Әйбәт була? Пешерәсең әле шуның белән. Бүген 31 көн. Гөлбәдия, бездә Гөлбәдия диләр. Гөлбәдиягә. Медиа тапшырыбызның тәмле партнеры Бәрәкәтле Касымовский сөт комбинаты барлык TMTV каналын караучыларны да яңа ел белән котлый. Яңа 2018 ел бәрәкәтле, мул ризыклы булсын. Үзебездә ясалган әлеге натураль тәмле сөт һәм сөт ризыкларын барлык кибетләрдә ала аласыз. Инде без үз чиратыбызда
Бәрәкәтле Касымовский сөт комбинатында инде андагы эшләүчеләрне, хезмәт кылучыларны яңа еллар белән тәбрик итәбез. Рәхмәт. Рәхмәт. Ни өчен бәрәкәтле маркасы? Чөнки ул тәмле. Шын, натураль. Димәк файдалы. Кыйммәттә түгел. Тәмле, файдалы, арзанлы бәрәкәтле сөт һәм сөт ризыклары. Һәр кем өчен сайлау бәхете. Эксклюзив программалаш, әлбәттә санда дуэтлар да бар. Ничә дуэт башкарасыз гомумән? Бүгенге көндә санагыз бармы? Ничә дуэт бар сездә? Санаган юк. Санаган юк, дуэтлар бездә бик күп түгел, әмма ләкин барса халыкка кирип калсын, сыйфатлы булсын дип тырышабыз. Шуңа күрә иң популяр дуэтларыбызның берсе Кара күзләреме, аңардан инде бөтен кеше белә инде аны. Быелгы сезонда яңа җырларыбыз да кирде, яңа дуэтларыбыз кирде. Ансы да халык күңеленә кирип китер дип уйлыйбыз. Әмма быелгы сезонда эксклюзив дип әйтеп бит инде, шуңа күрә бик күп хатлар килә. Гүзәл музыкасыз гына, бер нәрсәсез генә җырлагыз әле дигән тәкъдимнәр булды. Шуңа күрә мин рәхәтләнеп, акапельны концертта ничек җырлыйм, менә яраткан бер җырым бар, шуны бөтен халык белән искә төшереп алсак. Әйдәгез. Шәшкәләренең нигә кирәге бар, үзеп бирер кешең булмаса. Шәшкәләренең нигә кирәге бар, үзеп бирер кешең булмаса. Нәрсә соң ул күктә янган кояш, үз кояшың балкып тормаса. Нәрсә соң ул күктә янган кояш, үз кояшың балкып тормаса. Тик бәхетле генә булыгыз. Булырбыз. Рәхмәт, барыгызга да бәхет телибез. Әйе. Шәп булды, рәхмәт. Миңа бик ошады. Әзерме безнең? Так, әзер. Сөтегез әле монда гүзәл килә синдә. Кара, синең Так, кояшың нәрсә әзерләде монда? Менә бит. Бу Ходай сыерына ошаган дигән. Әйе, Божья коровка дип безнең Юк, аны. мин моны. Син нәрсәгә шатасың әйтәләр, иң беренче ассоциация. Моның бит тамгалары юк, әле күзләре юк. Күзләренә майонез бирәсең дигәнме син? Миңа майонез кирәк. Майонез Колорадский жукка ошап тора. Юк инде, матур. ул Yok, Colorado kızılmay. Uzun не бу, просто Шири. импортный не, Божья коровка. Юк, миңа бик ошый, бик җан, син ничек әле моны күз алдыга китереп. Ничек кайдан күрдең син? Фантазиясын моны. Булган. Бу гомумән әллә нәрсәләр белә икән әле, син белмәгән диберләрне. Җаным. Ничә ел яшәп әле менә. Быелгы ризыкларны. Всё, быел 2018 елда син кухняда булачаксың. Да. Син хуҗа булачаксың. Син кухняда. Эй, рәхмәт. Кухняда мин булачакмын, мин анда ашаячакмын. И рәхмәт яусын. Я, әйдәгез, Илдар, синнән башлыйк әле. Без инде ребуслар әзерләп куйдык, безнең һәр тапшырыгызда быелдан башлап менә шунда ребуслар бар. Һәр тапшыруда ул ребуслар ризык белән бәйле иде. Әйсә, бу ризык белән ашый торган әйбер белән һәм бүген без инде бу кагыйдәдән бераз читкә тайпылышка садык та. Шундый бер бик җайлы, бик җиңел яңа ел ребус әзерләп куйдык. Менә нинди рәсемнәр күрәсең син монда? Беренче сан, 2 картинка менә монда. Беренче синдә. Ёлка, так. Елның нинди фасылы? Ёлка качан менә? Кар күрәсең бит. Ну, кар яткан ёлка ул бит инде ни? Елның нинди фасы? Кыш. Тегесе кем? Кыш бабай. Димәк килеп чыкты монда. Кыш бабай. Кыш бабай, менә бу ребусны гомумән үзегезнең балаларыгызга шәт аласыз. Ансы, бу интеллектуаль IQ буенча Бу бик чынлап та. бик авыр бу. Бик авыр булдымы? Һәм үзегә тагы да авыррак әзерләп куйдык әле. Беләсең килсә. Күрмәгәнне күрәсең килсә тегендә кара дигән. Менә экранга карап, гүзәл. Син төшенгәнсеңдер. Төшенмәсә син ярдәмгә чакырасың знатоклар, ягъни Кояшың Илдарны. Булат, бу нык авыр бу. Монда хәзер звонок другу, другу менә. Айда, может 50% нин алып ташлыйбыз. Звонок мужу. 50/50 монда звонок. 50-гә 50ме? Кар кызы. Кар. Молодец, Сафарин. Булай ук авыр булыр дип уйламаган. Рәхмәт инде сезгә. Без тырыштык. Яңа ел Мин ярдәм итимме? дигән. Сигурта безнең чыршыда бар. Синең игездә чын чыршымы әллә? Әле күрдеңме? Булат, Ясалма чыршы. без ясалма чыршы куябыз. Ни өчен әйтә алам? Син күз алдыңа китер, күпме халык бездә. Ул чыршыларны барсында кисеп ала битерсәң, нәрсә кала безнең Аны бит урманнарда? махсус питомникта үстерәләр диләр. Шулаймы? Нигә? Яңа ел.
Миңа Имеш. мин жәрлим шыршыны шулай интектіріп Сен құйып, Greenpeace короче. мин Greenpeace висая. Сен Шуңа күрә менә ясалып қойған Ауылда болғанда шыршыға- опайтып отырта едік енді аны. Не үшін дегенде психологиктегі шаһарда жасаш көзіңе кетіресің. Сен ойлап қара. Сен де кеше алып қайтсаң, башқаларда миллион ярым елка бана келіп шығады деп білесің бе? Бесіктер көңіліне қысты әлбәттә, но Ауылда халық анда миллион ярым түгел, анда халық ауылда бір 200-300 400. Біз Yok, ясалма шыршы қоябыз. 200 қойды. Бұтағын алып кірәбіз де, исе шықсын деп ен. Әйе, ансың инде. Булат шуны Мен айтасың. бұтағын теге барғанда бұраннан сындырып аламыз әйтесің. Yok yok Булат, менің лимит, менің депозит бар. Біз өз вақытында мен өзім генә 1000-ге якынлап Әйе. елка отырттым. Шуңа күрә Дұрыс. мен Мин дә отырттым, А. Булат, мин дә отырттым. Үзебезнең Мен де якларда, отырдым, безнең берсіне урманнарда пассатқа үсәләр. бардық, әйе. Шыршылар алар өскендер иде қазір. отыртқансыз екен 100-дан артық елка. Алығыз. Шыршы исе дейбіз, шыршы исе түгел мұнда тауық исе шыға баштады. Енді Гүзел белән Илдарның тауықтары миңа қалса әзір, салат әзір. Әйгіз біз қазір матур мұнда бәйрәм табыны әзірлейбіз де. Һәм сезнең белән бергәләшеп, ягъни мин алар белән бергәләшеп, әлеге ризыкларга дегустация ясыйм. Дуслар, хәзергә реклама. Хатын ким бу тауык эченә нәрсә тутырдың дип тутырмадым, җаным, эше буш түгел ярың дип әйтәде. Майонезы да юк, майы да юк. Алла сыйыр ашаган юк я. Бәрәңгесе аерым тәмле. Юк, синең бәрәңге дә тәмле. Ну, ул бит пиштән чыкты. Давай! Килші яныма, кулыңны бир кулыма, мәңгі сендейіп яшармын нұр сөйлеп юларыңа. Килші яныма, кулыңны бир кулыма, мәңгі сендейіп яшармын нұр сөйлеп юларыңа. Хәзер бейсәктә Әйдә, булам. ярый! 6 saat кенә калды Әйдә, ямайга. әйдә. Опа! Хоп! Hey! Bizlar bilan shulay turib biz birgalashib, Go'zal Urazova, Ildar Hakimov bilan birga qarshi olamiz bugun. Yangi yilni boshda azatamiz eskisi, ondan so'ng birgalashib qarshi olamiz. O'zimizning Tamli Kurash studiyasida Tatmus TV telekanalida. Ildar Go'zal, zo'r rahmat pishirganingiz uchun. Hozir endi zo'r rahmat aytırman deb o'ylayman. Sizning bu rizqlarga degustatsiya qilib qaragandan so'ng. Albatta. Bunda eng muhimi proses jamoat, eng muhimi birgalashib ko'ngilli vaqt o'tkaruv. Shulayda oxirdan tamli rizq tashab qo'ysang, u vaqt bigraklarda Сиңа кисә турыймы дегустацияга? Go'zal nashonta qarab Go'zal. Go'zal bugun butunlay bilan tulayimni bitirib kerak. Тавыкны. Tavuk pishirib, bir masak sevmayman. Bugun tuturgan tavuk bo'lgach, silisi kelar har vaqt. Bir yoshgina qiz kuyovga chiqqanda, yosh qiz kuyovga chiqqanda hozir erin g'ajablantiram deb endi eri ishdan qaytуга tavuk pishirib qo'ygan. Eri qaytgan hozir tiginan turtib qarayman, undan turtib qaray. Isem qaray. Xatan, sen bu tavuk ishdan narsa tuturding deb tuturmadim. Jonim, ishi bo'sh tugul yaring deb aytadi. Go'zal rostdan kengash tavuk pishirib oldidan boshlashni startira kerak. Ham Go'zal sen birozgina qaraylarin kelsa men tigina degustatsiya qilib Anladım. Ildar. Yakşanishga borib, pishog'im qo'yaman. Pishog'im. Hey, pishog'ida bunda. Narsadan boshlaymiz. Ildar, sen salatni. Buni salat deb atav og'ir albatta. Böcekler digiriz. Böcekler. Bu böcekleri, boji korovkalari uzunchalı, shunday biraz. Тәмле һәм файдалы. Әйе. Шуны тап. Майонезы да юк, майы да юк. Бuna. Шикелеш. Черри помидор бunda, черри bir черри. Bir boji korovka. Майда, майонез да. Bizda bunda. Мында барса да бар, шуңа Yo'q, күрә. baribir qo'yib qarayman. Qush. Qusha баша. Mesela Allah sıyır aşağıncı koyuyor. Boji korovka deb shuni ismini topdim. Ne qara? Pishgan. Hozir barangisi bilan Tillarda. bik pishgan menda pishib bitdimi ekan? Mana itin yashab qo'ygan. O'zim aytdim-da 20 minutda pishadi. Barangisi bilan. Mana barangida bor. Mana endi bizga ak Pishgan. ne qolsa pishgan bunda. Big Chef, susul. Aha, tavuk как tavuk deb aytmoqchi bo'lgansan, bo'lmaydi. Adasın hocam. Soğanı da var neydiler? Şun irler yartatırgan şunday soğan da turap koygan. Ашуланма туган. Ашырга суган. Ne soğan bilen mütedeyibet. Ah, güzel pişken. Пишкан да? Астагфирулла, меники пишкан булса ярар инде. Минем бит сотуки. Яра. Рахмат. İller bayram ederler mi? İyi mi şu motor etip bize de koyansın bitersen. Nega? Gadi de kebek, lakin şuluk vakitte zavuk kılıda. Güzel.
Кистем мин Әйдә сән. әле без Мә, бөтен авыз ит. бөтен тавыкны Мин Тавыкка- сугансыз туган. сугансызмы? Şimdi sen bana bal da sıladın mı lemin koymadığında? Әйе, Менә бит. Бал да нинди матур. тәмле бал сылады. Илләр, белмим, нигә ләкин гүзәл тавык җиктер сусылрак кебек. Мә, намсын папала. Тикшермичә Әле мин ашалмый үзем да. дә ашап карамам, сез уже ашап Икенче- бетерәсез. Баллырақ тұру, Aa. тәмлерәк тұру. Бәрәңгесен авыз Бәрәңгесен. итегез. Бәрәңгесе айрым тәмле. Юк, синең бәрәңге дә тәмле. Ну бит пиштән чыкты. Я салатка кертәбез Илләр. Бәйрәм бит. Тәмле башла. Минем әфлисунны салатымны ашап карагыз егетләр. Әйдәгез. Кукурузы да бар, яшелчәсе дә бар. Бөтен нәрсәсе бар. Бunda бигрәк зур кисәк алды. Дөресрәге зур порция. Мин дә шулай ашасым килә. Нәрсә булган? Не салдың мұнда? Заправка? Әйтмим. Соя соусы. Баллы. Бал сизелә. Балы да бар. Тәмле булган баллы ризыкларга тиеш бит, чөнки яңа елда. Әйе. Гел баллы ризыклар, тәмле, татлы ризыклар булырга тиеш. Ну балда Зур рәхмәт. шикәре юк бит. Иң мөһиме шул, шуңа күрә файдалы. Искиткеч икесе дә пешкән, җиренә җиткән. Мин сезне чын күңелдән котлыйм. Шуның белән безнең тәмле көрәшебез ахырына якынлашты. Беренче чиратта зур рәхмәт әйтәм Илдар Гүзәл сезгә килгәнегез өчен, вакыт тап килгәнегез өчен бүген 31 декабрь көнендә яңа елны бергәләшеп озатырга килгән өчен рәхмәт. Икенче инде тәмле ризыклар әзерләгәнегез өчен рәхмәт. Сыйлаганыгыз өчен рәхмәт. Күңелле төрле вакыйгалар турында кызыклы тарихлар сөйләгән өчен безгә шулай ук рәхмәт. Инде рәхмәтне кесәгә салып кайтып булмый бит. Шулай булгач, үзегезне, беренче чиратта үзегезне сөендерү өчен әлбәттә, ишле гаиләгезне, балаларыгызны сөендерү өчен менә Кыш бабай бүләкләре инде бу. тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы, Ашык акционерлык җәмгыятеннән шундый кастрюльләр. Узган Ой, анда таба бик биргән зур булсак, рәхмәт. монсында кастрюльләр. Бу Бұл кастрюльләр кастрюльләр, слушай, гастрюльләргә бик шәп булып калыр бит бу. Кичкенә генә, аккуратный гына. Әйе, сөйләмә. монсы бер. Тагын ашарга пешерәсе була икән. Икенчедән менә иртән боткалар әзерләргә җитмиме бу гына? Менә ике кастрюльдә ботка Безнең әзер. бит 3 бала. Әйе, менә шулай. Юк, җитә дуслар. Без литр. өмет итеп килмәгән идек. Зур рәхмәт. Чыннан да без Кукмара савыт сабалары белән бик яхшы кулланабыз. Һәм инде рәхмәт әйтәсем килә шушы табаларны эшләгән кешеләргә. Кабул итеп алыгыз һәм мәрмәр ислекләренә күреп торасыз. Бик шәп яңа инновацион кастрюльләр булар, аларның табалары да бар. Һәм җәмәгать сездә аларның Instagramда, шулай ВКонтактеда төркемнәренә өстәлеп, шул ук Кукмара металл савыт-саба заводы үткәрә торган төрле акцияләрдә катнашып, бүләкләр дә ота аласыз. Алла Сезгә дә кагыла, кандай кирәк булса, рәхим итегез, кибетләренә барып инде үзегезгә әле бүген өлгерәсез. рәхмәт. Яңа елга менә дигән бүләк ясыгасыз. Бигрәк тә алдагы ел итәле гүзәл елы җитә икән. Бу инде без Кытай календарына күз салсак, шулаймы? Әйе, мин эт елында туганмын. Менә шулай. Я, кадерле кунакларыбыз, камералар сезнең хозурыгызда. Теләкләрегезне ирештерә аласыз. Яңа ел белән котлыйсыз. Бөтен Татарстанны әйдәгез президентка кадәр беренче булып котлыйк әле. Шуннан да чын күңелдән якынлашып килүче яңа ел бәйрәме белән тәбриклисем килә. Һәрбер шушы телевизор алдында утырган кешеләрне, безнең тамашачыларыбызны, шушы матур гаиләләрне, балаларны, олыларны, кешеләрне, барчагызны киләсе ел безгә бары тик шатлыклар алып килсен. Амин. Булган борчулар булган булса, алар барысы да иске елда калсын, яңасында бары тик шатлыклар гына көтеп торсын. Яхшы теләкләр барысы да тормышка кабул булсын. Таза булыйк, сау булыйк, иң мөһиме шул дуслар. Залларда очрашып, шушы TMTV каналында булса очрашып, матур итеп җырлап яшәргә булсын барыбызга да. Амин. Илдар, Хөрмәтле безнең телевизор караучы, яраткан тамашачыларыбыз, иң мөһиме тазалык телим. Тазалык, саулык булса, дуслар, барысы да була. Шуңа күрә инде үзегезнең тырышлыгыгыз белән тырышып тапкан дөньяларыгызның рәхәтен, бәрәкәтен күреп яшәргә насыйп булсын. Гомумән, без
Sizni bek yaratamiz. Bizning yaratgan tomoshachilarimizga zo'r salomlarimizni yetkazib, endi yangi yilga bir necha soat vaqt qolib bora. Barig'izni da yangi yil bilan qutlab, eng ezgi tilaklarimizni yetkazamiz sizga. Zo'r rahmat. Dostlar, biz endi yangi yilni qarshilay boshladik. Sizga da shulay ishlarga kengаш etam. Demak, Tatmus TV kanali Tamli kurash topshiruvi sizni tag'in bir qat bizim bilan qo'noqlarga qo'shilib, yangi yillar bilan yaqinlashib keluvchi 2018-yillar bilan tabrik etadi. Barcha eng izgi ishqirsiz tilaklarimiz bilan tag'inlari sar vaqt mo'l bo'lsin. Retseptlar bilmasangiz bizning topshiriqni qarab borasiz. Endi kelasi 2018-yilda uchrashgunga qadar sog' bo'linglar. Yangi yillar bilan do'stlar. Yangi yil! Yangi yil! Qish bobay!